TMTV. Hayırlı kez dostlar, гадәттәге шәкшәмбе кичен музыкаль бейеклек нәтиҗәләрен билгеләүдән башлап җибәрик. Экраннар алдында сезне мин Ранил Нуриев сәламлыйм. Бүген резидентларыбыз белән сыйфатлар турында сөйләшәбез. Кемгә нинди характерлы кешеләр ошый, кайсы җырчыларыбызга ошар өчен туры сүзе булырга кирәк икән. Тапшыру барышында бу сорауларга җавап табылыр, әлегә бейеклегебезне астан өскә төзи башлыйк. Киттек. Хит-парадыбызның кагыйдәләренә тугры калып, бүген Илназ Бах белән сау булашабыз. Ярый әле син бар туганым җырын соңгы тапкыр тыңлап калыйк. Игътибар экраннарга. Син минем туганым, мин синең туганым, без туганнар бер нәселдә. Син матарда күңел, синең белән җиңел. Туган булгач рәхәт яшәргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар. Нихәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Гадәттәгечә музыкаль бейеклегебездә бер резидентыбызны каршы алабыз. Ул да киләчәктә хит-парадыбызның бейеклегенә ирешер дигән өметтә эфир киңлекләрен аңа тапшырабыз. Ирке сабый шағым, көшіліңнәріңні қошуым. Синнен яқылау, үзіліп келгеннәрім, бар дүнияға шықса шуым. Бала шағым, yıllar ağımında, jiller kebek sizilmi uzadı. Senin yanda, min xomanda sabay, etkeyim senin belekey kızım. Sin özünde sabay көңілі бит, шешілеріңе шолар кірсәді. Балам дейіп, татылы күшітен әшің, үрдәсің мі қоман күсәңді. Бала шағым, yıllar ağımında, jiller kebek sizilmi uzadı. Senin yanda, min xomanda sabay, etkeyim
Кешедәге нинди сыйфатлар ошый, кайсыларын бик үк яратып бетермисез дигән сорауга Рөстәм Закиров озак уйлаганнан соң 200 дип җавап бирде. Бер кеше янында бер төрле сөйләп, икенчесенә башка турында тақрарлау дөрес түгел. Андый кешеләр белән гомумән аралашмаска тырышам дип сөйләде җырчы. Әмма Рөстәм әфәндегә ошар өчен кешегә бары тик елмаерга кирәк. Елмайганнарны яратам дип көлде халык артисты Рөстәм Закиров. Ömürler ütkende, yumgaklı sütkende, tabıda yanlara yazmışlar. Ükenip, kaytmaslık yıllar var, yaşlarga şılanıgan yalgışlar. Uturmuş yaşınlar sızgan yıldızday atılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmay şırlarda. Yıllarının şatında, ömürlük matında, güdesim komanda şabışlar. Düğününe şilkide üttenler izinden tabılgan kadirli tabışlar. Uturmuş yaşınlar sızgan yıldızday akılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmay şırlarda. Anayı alasın, utlarda yanasın, tıyganda ütkende yarasa. Sızılatmaz üstünge şanın bu haletin, var bir davasını davasın. Uturmuş yaşınlar sızganıyor, yıldızday atılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmay şırlarda. Uturmuş yaşınlar sızganıyor, yıldızday atılgan bir ara. Ömürler sularda yağadi, dikmege şırlanmay şırlarda. Dikmege şırlanmay şırlarda. Айрат Сафин белән диджей Радик сәхнә дуслары гына түгел, тормышта да дус булганга күрәдер, икесе дә бер үк сыйфатны үнәмиләр икән. Ялганлык. Алдый белеп алдасалар яки уйлап алдасалар бер хәл, ләкин җыен юк бар уйлап, әкият сөйләүчеләре ачуга тия дип җиткерде Айрат. Радик исә аңа кушылып, андый кешегә вакыт кызганыч дип тә өстәде. Егетләр бүген 8нче урында. Карыйбыз. Кадерле балам,
Бар анай. Терезеден күзіңді алмайсың бит анайым. Бар бірсек тышқа чык. Бар яқшы балам, бар. Бүгін бізде кірлеп туй бара, матур үстелер кырылған, дос туғандар жиыла. Бір-біріне сірлі көзлері, нұрдай балқы yüzлері, көңіллерін жилікіні дірі, әші сөзлері. Өстімесін пары мәңгі бірге бұсынлар. Екі ерек, екі яр, ikisi de ғаршықлар, әгдер біріп балдар кейіп, қанатlanып ұшtılar. Yüzükler para değil. Sıkkan edem bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әши сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә ғаршықлар, вәгъдә биреп балдар киеп, қанатlanып ұшtılar. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә ғаршықлар, вәгъдә биреп балдар киеп, қанатlanып ұшtılar. Дуслар туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә ғашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ышандырма дип җырлаучы Лилия Хайруллина сәбәпсез үпкәләгән һәм хыянәт иткән кешеләрне яратмый. Нәрсәдер вәгъдә иткәнче уйларга һәм иң башта ситуацияны ачыкларга кирәк дип киңәш итә ул. Лилия Хайруллинага ошыйсыгыз килсә, кеше булып калу да җитә. Бүгенге заманда кешелеклелек сыйфаты җитеп бетми дип саный җырчы. Orangıda şölen yukaşığa, dumanlarda uygarın şu anla. Kötmeyim deysen, bulanı birmeysen, ütkenlerge yürek koymayım deysen. Söyün ütte diyep ışandırma, ışanasın. Benim berdekimi kanatlarımı verip koyurma.
Işandırma söğü Kilmi Işanasın da Kilmi Işanasın da Işandırma söğü Işandırma söğü Işandırma söğü Işandırma söğü Işandırma söğü Bir pepitib upkenden deb bir-birsine мәхәббәт аңлатучы җырлы гаилә Ризат һәм Зинира Рамазановлар эгоист кешеләрне яратып бетерми. Үз-үзең белән соклану, үзеңне аеруча нык яратуны алар кирәк санамый. Экраннарда 6-нчы урынны яулаучы Рамазановлар дуэты. Карыйбыз дуслар. Һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймагыйсы уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәпите үпкәннән Рәхәт безгә синең белән бар шатлыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең Вакыт бер шулларыңны калдыр дисең киләсең Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк Гомер юлыннан атларга миңа бары сине кирәк Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Җаным дибез исемнәрне онытып без күптәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән Рифа Зариповка кешеләрдәге бердән-бер сыйфат артык кызыксынучанлык шамый. Шулай ук кирәкмәгән җиргә тыгылып, кирәкмәгән киңәш биргән кешеләр Рифатның күңеленә ятмый. Андыйлар кеше яшәвенә комачаулый дип белдерә җырчы. Әмма җәмгыятебезгә кирәкле булыр өчен ул сезгә ярдәмчел һәм акыллы булырга киңәш итә. Андыйлар күп булган очракта рәхәт яшәр идек ди Рифа Зарипов. Siz benim bilen bir yerге теләмисезме? Юк, теләмим.
Нәрсе телисез? Җилектән баш тартмас идем. Җиләктек җиләк. Исеңдәме, ялгыш кына син үземә күзләр салдың. Мин юләр, шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына иңнәремә башың салдың. Мин юләр, шул мизгелдән башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Сез безнең белән биргә теләмисезме? Юк, ардым. Исеңдәме, ялгыш кына колагыма бер сүз салдың. Мин юләр, бу юлда телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Үземнеке бөтенләйгә. Илсия Бәдретдинованың җеннәрен котыртасыгыз килмәсә, ялагайланмаска кирәк. Инде аңа ашарга теләсәгез, аңа ошарга тырышып, кирәкмәгән матурым, яратам кебек сүзләр кулланмагыз. Җырчы кешеләрдән теләсә нәрсә көтәргә була ди. Төрле кешеләр белән эшләдем, эшлим һәм әле бик күп эшлисе булыр дип сөйләде Илсия Бәдретдинова. Siltəsə yaxın dostlar, o yığıldı durması deyib, şadlansalar düşmanların bulması deyib. Ümitin üstə tuğanlar, o bizniki tügeli deyib. Söygen keşen gitse ol taş köngeli deyip, var kişime jayap tarafas, bir yığılıp durgan yığılmaz. Alga atla bir
жаяп тарапас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атыла, біргіне келмей жерге яс. Бұларда егілулар жиі. Келіп тұрулары, тайғақ жолдан тура атлап барулары. Қол сілтеген дуслар достық, ташлап кеткен ярлар шит яр. Бір егілгаш тұра алсаң үмітің бар. Күшіңді жаяп тарапас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атыла, біргіне келмей жерге яс. Бар күшіңді жаяп тарапас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атыла, біргіне келмей жерге яс. Білесіз мені бәлекей шақта бізге бек көп қонақлар келелер. Табын артларында матур еттіріп сөйлешіп отырғанда достар айтышкенде екі кішінің бірісі басып, мен сізге көңіл тынышлығы тілейм деп айталар. Ол вақытта яшілік білен балашақ білен мен аны анламағанмын. Міне бүгін жылдар өткеннен соң мен сіздің қаршығызда басып, түгел аңлап, әмме баршағызға да көңіл тынышлығы тілейм. Мен яратам сіздің. Бүтінігізді де айрым етірім. Бар күшіңді жаяп тарапас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атыла, келмей жерге яс. Бар күшіңді жаяп тарапас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атыла, біргіне келмей жерге яс. Тағын бір тапқыр. Бар күшіңді жаяп тарапас. Алға атыла, біргіне келмей жерге яс. И соңғы тапқыр. Бар күшіңді жаяп тарапас. Бір егіліп тұрған егілмас. Алға атыла, біргіне келмей жерге яс. Біргіне келмей жерге яс. Біргіне келмей жерге яс. Рахмет бекзар. Шам сенің яныңа жыры білән хит парадыбызда қатнашушы Алсу Азат Фазлыевлар ялғаншы һәм қыланшы кішілеріні яратмый. Тышы ялтырап, іші қалтырап тұрған кішілер ашуны шығарам. Нинди бар шондай болып қаларға керек деп сөйледі алар. Әміне Алсу Азат Фазлыевларға ұшар үшін ғап-ғадип, пафоссыз кіші болырға керек. Міне шулай достар, барысы да иқадип. Ул әлі дә табылмаған. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗем мәчете астында ята. Демәк, бабай мине алдамаган. Әҗем мәчете? Хәзинә?
düşenlerime ışam senin yanına yanına Şilide buranda demin Belese de tutmun yollarında Yürek yürek dolan ışam senin yanlarına Şilide buranda demin Belese de tutmun yollarında Yürek dolan ışam senin yanlarına Alo annem. Hazır qaytabız annem. İlliga illi. Qoyatılıysan. Şunda alıp baram. Men seni жанашым yılmayıp qarşılarımın Yağımlı qaraşlarım irkeler Yaratkan yürekler hiksiz kavuşalar Mehabetke yok bir dolu kirterler Şilide boranda demin Belese de tutmun yollarında Yürek dolan ışam senin yanlarına Şilide boranda demin Belese de tutmun yollarında Yürek dolan ışam senin yanlarına Her yaratkan parada ayrım bulgan şaklarda Bizning kebek sanıymışken minutlarını Sağınımına tüsüp nişik bulsa da Berük kütüp alığız yarılarını Jilide buranda demin Bir nerse de tutumu yollarımda Yürek suyuga to'lg'an Ishom sening yanlarına Jilide boranda demin Birlashsa da tutmun yollarımda Yürek suyuga to'lg'an Ishom sening yanlarına Yürek suyuga to'lg'an Ishom sening yanlarına Senin yanlarına Haydar Galimov артыннан сөйләп йөргән кешеләрне ошатмый, шуңа күрә дә дусларын йөзгә карап, туры әйткән сүзләре өчен ярата. Һәм күп еллар алар белән дус булуын шуның белән аңлата. Йөрәк яшь дип җырлаучы Haydar Galimov бүген музыкаль биеклекнең икенче баскычында. Игътибар экраннарга. Искән җилдәй гомер үтә көйә без шуңа Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма Яшибез әле тынмагына Китә көннәр килә дә китә Яшидек кичә Китсен көннәр бирешмә йөрәк Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк Китсен көннәр бирешмә йөрәк Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк Исә җилләр исә дә исә
Жилискен якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Зәйнәп Фәрхетдинова фикеренчә, кеше нинди бар, аны шулай итеп кабул итә белергә кирәк. Ни өчен аның андый булуын ачыклау да мөһим ди ул. Җырчыга туры сүзле кешеләр ошамый. Андыйларны ул үзен башкалардан өстен куя дип саный икән. Мин сине сөйгәнем күптәннән дип җырлаучы Зәйнәп ханым бүген абсолют лидер. Ул бүген беренче урында. Тормышыма кинәт
Yollarımın izle, yürümeli minnen çitte, yatlarımı gözle, jilde dağın min ilte, yanına jilken, kıtkansın bir düzünde sin, savma min kildim, irken. Tavuşanını koynar sulaşını, min jaralarda güye işitti. Kükrəgіңə başım salıb ыңылıyım, bir мұңға түйрек тибішім. Мен сені қанша білейдім, түшлерімді мекені көргенмен, түнлерімді балқыр yıldız idi. Мен сені сүйгенмін көптеннен. Мен сені қанша білейдім, түшлерімді мекені көргенмен, түнлерімді балқыр yıldızым сен. Мен сені сүйгенмін көптеннен. Түнлерімді балқыр yıldızым сен. Мен сені сүйгенмін көптеннен. Жырчыларга ашар өчен якынча нинди булырга кирәклеген ачыкладым кебек. Куелган сорауларга да җавап табылды. Димәк, бүгенгә сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.